Сәлам, мин Фәрхәт, ә ул Фәрхәт. Бу безнең фанаткалар. Six, like a G6, like a G6. Now I'm feeling so fly, like a G6, like a G6, like a G6. Башлыйк. Ә сез иң моңлы җырчыны беләсезме? Бәлки Илһам Шакиров? Юк инде, менә бу абзый моңлырак. Yazlar җиткән чакта, кышлар киткән чакта, сагышлардан кайтырмын. Хәзер бөтенегез комментарийларга яза инде. Бу җырның исеме нинди икән? Шуны әйтәбезме? Нина. Ак бураннарны йырлайбыз. Йо, прикольный, прикольный. Прикольно. Ничек була инде ул прикольно? Прикольный. Отчего так в России березы шумят? Прикольный. Сигарета мелькает во тьме. Прикольный. Every day I'm shuffling. Прикольный. Ballin' out, nigga, regardless. Everything VVS, we flawless. When I stunt on niggas the hardest. If niggas so hot, why they ain't got what I got? Дуслар, безнең ярышта җиңде Ләйсән Туринская. Ләйсән, җыр синең өчен. Ләйсән Карый Фәрхәт һәм Фәрхәт. Ләйсән Туринская. Стерле тамактан. Ләйсән Туринская. Аның кызы бар. Ләйсән Аның кызы бар. Аның кызы исеме Милана. Ул да карый Фәрхәт һәм Фәрхәт. Фәрхәт һәм Фәрхәт. Ләйсән Нәрсә була? Ләйсән. Фәрхәтне урладылар. Кемдер урлады Фәрхәтне, дуслар?